Министрлар кабинеті аппараты, мәдәниет һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар телләрен үстерү идарәсе исеменнән сәламлыйм. Татар халкы бик бай халык. Шуннан да сәнгатебезнең кайсына юнәлешен, кайсына өлкәсен алсак та, үз эше, үз дәрәҗәсе белән, үзенең иҗаты белән дан тоткан, үз эзен калдырган күренекле шәхесләребез бик күп. Һәм ул исемлек шатландыра безне, ул исемлек шуннан да елдан-ел тулыланып бара. Алсу һәм Азат Фазлыевлар шул ук исемлеккә кергән шәхесләребез. Алар җырларында гөрләп кирәк яшәргә дип кенә калмыйча, үзләренең тормышлары белән дә шуны исбат итәләр. Оригиналь репертуарларын булдырып, Татарстан Республикасы буйлап Россиянең күп кенә төбәкләрендә үзләренең концертлары белән халыкның, тамашачының күңелен яулыйлар. Аларга алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Һәм кечкенә генә, шуннан да ул кечкенә генә түгел, бик зур бүләк Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының бүләген тапшырырга рөхсәт итегез. Азат, микрофон тотып торсагыз, мин укыр идем. Мин үземдә кошын тотып тордым. Бер генә секунд. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы мәдәнияттәге казанышлары өчен билгесе белән Фазлыев Азат Рафаил улын бүләкли.